элекегеле искәчеп китте. Жәмил Юсупов предприятиеге 1977 елда килә, автобус йөртүче булып эшли. Бүген дә йөрәге түзмәй техника роле ортына утырып карый. Мин эшкә килгәндә монда предприятиедә монда ана шунда диспетчерский вагоны, контор ишелгән читтә иде конторы. Монда шул ишелгән гаражлар гына иде, монда бер нәрсә юк иде. Альметьевскийга иң беренче маршрут ачтык без. Жерден төрле маршрутларда, Шаллыга да, Казанга да, Самарга да, бөтен җиргә, күчкән җиргә эшләдек. Вактыда да эшләдем, нефтяникларны да обслуживать иттек, НГДны да обслуживать иттек. Бөтенесе туры килде. Эшләгән еллар төшкә кереп йөдәтә ди, 40 ел гомерен автобус йөртүгә багышлаган шоферлар. Бүген алар биредә эшләгән елларын сагынып искә ала. Мин килгәндә тоже атып артта кырлары, монда агач ниләр, гималары, хәзер атып рембазлар ясадык. Контор жаңа Эшкә керә постоянно маршрутта, ту автобус бата, җафаланасың, ту тегеләй, ту булай. Эшкә кереп тората. Лайыклы ялга чыксалар да, бүген дә яраткан хезмәтендә булучылар шактый предприятиедә. Җитәкчелек белән очрашуга да алар эш урыннарыннан килде. Леонид Палкикин шундыйларның берсе. я работаю. Мин хәзергесе вакытта механик булып эшлим. Һәр рейска китүче машиналарны тикшерәбез. Мин тимерче булып эшләгән елларда 150 автобус һәм 70 авыр йөк ташучы машиналар бар иде. Аларның һәрберсен төзәтеп, майлап торырга кирәк булды. Цехта бер генә кеше эшли иде. Маршрут автобусларын, машиналарның төзеклеген карап торырга өлгерә идек. Машиналарның төзеклеге үз вакытында рейсларга чыгып китүе рәтеп ябыштыручылар, токарлар хезмәтенә дә нык бәйле. Транспортның ремонтта тору вакытын кыскарту өчен рационализаторлык тәкъдимнәре кертә алар. Ставили нагнетатели на нигролы. Без майны тизрәк кудырту өчен мичкәләрдә махсус җайланмалар ясадык. Аннары ремонтчы кырларына автобусларны күтәртеп эшләтү өчен домкрат җайлаштырдык. Закачки масла. Предприятиегә бәйле истәлекләрне яңарту кирәк эшкә үк баштана. 35 диспетчер булып эшләүче Роза Ибраһимова беренче эшли башлаган көннәрен әле дә хәтерли. Нырлатлылар хәтерли торганнардыр. Автовокзал безнең жизнь дорога автовокзалы белән янәшә иде. Иске генә бер автовокзал иде. Менә шуннан эшемне башлап киттем инде. 19 яшь ел вакытта миңа. Конечно, ул вакытта рейслар күп иде, кеше күп йөри иде инде. Бүгенге көннәр белән чагыштырганда бер кайчан да үкенмәдем. Шушында Нырлатка кайтып эшкә урнашканыма. Коллектив тату иде, бердәм бергә эшләдек. 60-нчы елларда предприятие үсә башлый. 1972 елларда җылы гаражлар, складлар төзелә. 1985 елларда автопаркта 140 автобус һәм 85 авыр йөк ташучы машиналар эшли. Бүген көндә ул шәһәрдә аягында нык басып торучы предприятиеләрдән санала. Шәһәр перевозка белән заниматься. Аннан соң без авыллар арасында йөрибез. Тимерлек, Иске Чаллы һәм Салдакай авылларында көндә йөреп торабыз. Аннан соң теге шәһәрләр арасында перевозка йөрибез. Һәм менә Исамарга да йөртеп торабыз инде. Аннан тыш без әле обслуживать итәбез 2 районда, үзебезнең районда һәм Әлки районда мәктәп автобусларын анда барды 47 автобус. Предприятие җитәкчелеге үз ветераннары һәм бүгенге көндә дә биредә хезмәт куючы эшчеләре белән горурлана. Алар арасында Татарстан Республикасының атказанган транспорт хезмәткәрләре, Россия автотранспорт берлеге почетлы эшчесе исемен йөртүчеләр дә бар. Җитәкчелек хезмәт ветераннары белән очрашу барышында бергә эшләгән елларны искә алдылар.